بدن كلها سغشها وسبب يوم رلك هندا برنستاب قر سغشها ما يعمل لكن بنا أشور جانر دا سنداف جانر دا برنستاب قر قطنا شخصا شوية قرشة علينا غنياتولنا. Компактность, универсальность, стильный дизайн. Юг-юг ул яңа iPad турында түгел, ул минем турала. Минем буем метр 55. Әйе, кәүдәгә мин бәләкәй. Әмма ләкин русса бер әйтем бар. Маленькие женщины созданы для любви, а большие для работы. Шундай һүдәрләр минем күтәрдә көндә юатам. Беләһегезме, бәләкәй буйдан плюс яктары бар һәм минус яктары бар. Минус яктары нимәлә? Бигрәк тә авылда уңайһыз. Сөнки агайымның телефоны тота, ә минеке тотмай. Алма ашаганда дусларым иң тәмлеләрен, иң татларын ашаһа, мин турпа куелып төшкәнен ердән сүтәйем. Юк, күз алдына килтерегез. Ситтә караһаң тауык һымак. Егеттәр менән дә шул ук хәл. Бигрәк тә туйларда Озон аяклы кызлар, мымгыл буйлы, кара кашлы егеттәрдә тотып алһалар, мин инде иң тәүгеләрдән калган исерек тарап карап утырам да кайтып китәм. Свидетель менән. Мин булай каты кеше, минем менән бергә, минем менән күзгә күз карап сөйләшер өчен кемгәлер тул каерга кирәк. Бәләкәй буйның плюс яктары бар. Миңа калган кызларга караганда егет табуы еңелрәк. Әйдәгәле кызлар бер-беребезне алдамайык, 80% башкорт егетләре миннән буйга озын түгел. Әгәр дә мин хәзер Баймак районына сыгып китһәм, беләһегезме? Мин үземдә озын буйга туйырсын, елына бер тапкыр Баймакка кайтып киләм. Тагла бәләкәй буйның нимәһе уңайлы? Авылда апайымдар хыярды утырып һауһа, мин инде турып һавам. Башкорт тукыматтары иң көчле һәм сыдамлы аттар. Беләһегезме ниңә? Уларның буе бәләкәй. Так что тиеп кенә карагыз миңа, үлтерә ягам. Мин булай усал бисе, дигән булайым. Минең элек сәсләрем озын ине һәм мин уларны капыл кыртырга булдым. Ни өчен дигәндә, сөнки озын сәсләрем аркаһында минең дусларым күрмәй торганнар. Гарри Поттерда караганыгыз бармы? Изләгән моның тылсымлы плащы. Шул минең сәсләрем Гарри Поттерның тылсымлы плащы һымак булды. Минең сәсем шундай озын иде. Мин хәтта озын сәс конкурсында катнашырга булдым. Сәсем ергә җитә бит, еңәм дип барһам, минең сәсем калган кызларның бүтәнән генә икән. Минең сәсем шундай озын иде. Мин озын сәсемнең устына тагы бер мине куйһам, уны скакалка урынына кулланырга булыр икән. Бер вакыт яңарак кына автобуска индем дә һәм бер парның үбешүен күзәтә башладым. Юк, һәм уйлап куймагыз, миңа кызык түгел инде. Тик ул ямһат күренеш. Күзәткәнегез бармы ул процесс артыннан? Ул киноларда гына матур үбешәләр. Ысын барлыкта ул ямһат. Ни өчен автобуста үбешүләр ямһат килеп сыга? Сөнки хәзер бөтен нимәгә Google өйрәтә. Вот үҙегеҙ эҙләү сайтында «Как правильно» дигән һүҙҙе яҙып ҡарағыҙ. Шундуҡ сыға «Как правильно целоваться». Мин дә беләм, мин үҙем эҙләп ҡарадым. Бер ваҡыт. Срочно кәрәк ине. Клубта. Шул свидетель менән. Интернетта булай күп нәмә теләһә нәмә табырға була ул. Яңыраҡ кына яңылыҡтар уҡығайным. Бына Америкала Обама оборона министрын зәңгәрҙе ҡуйырға тәҡдим иткән.
Юк, күҙ алдына килтерегеҙ, зәңгәрле, рус әйтмәдә педиктар. Әлдә генә башҡорт телендә педик һүҙе юҡ. Әлдә генә, эйе. Мин әлбиттә ғәфү үтенәм. Әммә ләкин үҙенең артын һаҡламаған кеше дәүләтен һаҡлалыр микән? Юк, ул Потоцкос Прынеш күҙ алдына килтерегеҙ. Педиктар армияһы. Тирә-яҡта педиктар. Педиктар. Алһыу поди единороктан. Сабы баралар. Ҡурҡыныс күренеш. Бына ошо мәлдә Наил баштан ҡотһаҡ тема булыр ине. Дура